Мәсәвәрә апаның бала чагы сугыш елларына туры килә. 9 яшьтән хезмәт юлын башлый ул. Әтисен карт һәм күзләре начар күрү сәбәпле сугышка алмыйлар. Әни иртәнге эштән уракка китә иде ди ул. Кышытканны без торганча әти җыеп, җуып, турап, пешереп, җумарлыклап куя. Менә балалар ди бишәр җумарлык кышытканны җумарлап куя. Ул вакытта сыер бар әле безнең барые сыер. Шуңа шул кышытканны салып, сөт салып, аңа салырга кайчагында буладыр, кайчагында юк аны. Шуша итеп ашадык без. Әти әле колхозда бик нык эшләде. Иләгендә иләде, тегермәндә тартты. Менә ничектә ашарга булсын дип җөрде инде мискин карт булса да, күзе тәм начар күрәдер. Шундый заманнарда яшәдек. 53-нче елда монда килдем мен. Шушында килгәч 52-нче еллардан ипикрә башлады инде. Газета басырга ул Минзәлә типографиясында өйрәнә. Берничә ай эчендә газета басучы һөнәрен үзләштерә. Аннан Мөслимгә кайта. Газета ул чорда 6300 данә тираж белән чыга. Шуның өстенә 2000 данә рус газетасында басасы була. Газетаның исеме Күмәк хуҗалык. Теге нидән колхозда шудан соң. Шуннан соң хәзер бастым. Машинаны икәби әйләндерәләр төне буе. Мин шуларны басып, аннан плоскопечатный кайтты 2нче елны. Плоскопечатный билгеле өйрәнеп кайткан бит инде. Эшләдем. Әйбәт эшләдем. Мәсәвәрә апа типографиядә эшләгән елларын яратып искә ала. Хезмәте җиңелләрдән булмаса да, күңелле һәм рәхәт иде ди. Газета басып арыгач идәндәге кәгазь кисәкләре дә түшәк булып күренә башлый иде ди ул елмаеп. Райком өчен открыткалар, бюллетеннарны да аз басмый Мәсәвәрә апа. Үзенә йөкләнгән һәр эштән намус белән җиренә җиткереп төгәл башкара. Күбрәк эшләгән сайын хезмәт хакы да арта дигәч, заказлар да эшли башлый. Көндез заказ басам. Райком заказы минем кулдагына, миңа гына бирәләр. Әйбәт эшлисең, 2 печатник булды хәзер, 2 машина кайтты инде, 2 машина. Гел шушайтып көне буе заказ басам, төне буе 6000 безнең ул вакытта тираж апайым. 6300 дие. Аның өстенә 2000 рус газетасы бар иде. Шуларны басып бетереп, иртәнге 6-га шул газета җитешмәсә, уже безне райкомга чакыралар. Ни өчен кем гаебе белә калган? Ул вакытта Искәндәров абый райкомның беренче секретаре. Тормыш иптәше Рифкать абый белән Мәсәвәрә апа 3 бала үстерәләр. Балаларын бик акыллы, тәртипле булды ди ул. Дини йолаларны да башкара Мәсәвәрә апа. Җор телле, туры сүзле, ага би ул. 5 вакыт намазын калдырмый, 1 минут вакытында бушка уздырмый. Дөнья яңалыкларыннан хәбәрдар булып яши. Ул газетаны сәгать 7-сә дә сәгать 3-тән соңна басадыр. Ни өчен дисәң, Казаннан бер хәбәр килә, оперативный бит. 1-4 битләрне мин бастым инде, урта битләрне. 2нче кеше басты. Шушылай иттереп, безнең устыруга шул вакытта. 90-га җитсә дә тик тормый тормыш девизы. Хәрәкәттә бәрәкәт. Җәен яшелчә, җиләк җимеш үстерә, кышын тәрәзә төпләре гөлләргә күмелеп утыра Мәсәвәрә апаның. Сәламәт булып, озын-озак еллар якыннарыгызны сөендереп яшәргә язсын сезгә Мәсәвәрә апа. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.